Менә шушай сәнгатькә җәлеп итү ул кызыклы, халык өчен кызыклы. Монда бит инде күбесе танышлар, журналистлар җырлый белгән, артистлар җырлый бит инде бүген. Җырга берендә катнашып булмаган кешеләр дип әйтәсем килә. Әмма ләкин менә шушылай бергә шушындый профессионал артистлар белән аларны бергә кушылып җырлау халык өчен кызык. Шушындый проектларны уйлап эшләүләре өчен әйтәсем килә, афарин дип. Барс медиа җитәкчеләренә, оештыручыларга рәхмәт әйтәсем килә. Афарин. Сез менә сәхнәдә үзегез җырлаган кеше буларак та һәм тамашачы буларак та әйтәсез, нәме? Төрле яктан карап. Төрле яктан карап, кызыклы бит менә. Әйтик, Ремзил Валиев, журналист кеше. Сәхнәгә чыкты, җырлап тора. Кызыклы бит инде. Күбесе кара әле бу җырлый икән бит дип әйтә. Исләр китеп карап торалар инде, кызыклы бит. Халыкка кызыклы. Журналист буларак беләләр. Әйтик, анда Габдрахим чыга бит инде, аны журналист буларак кына беләләр. Үзегез кемгә җырладыгыз? Мин үзем инде алыштыргысыз хыянат итмим Мөнир Рахмаевка. Мөнирем белән җырладым. Искиткеч сәхнәдән дә әйттем әле, обаятельный дип әйттем. Яшьләр белән эшләү күңелле бит инде, яшьләрнең яшьләрчә. Картаясы килми.